Эфирда жұмға күн яңалықлары естенімсіз. Студияда Роза Хабибулина. Есігізге чырам біздің яңалықларына сіз шулайық ВКонтакте түркімінде турыдан-туры трансляцияда да қори аласыз. Қазір бүгінгі күннің төп темалары турында. Шәһәрдәшләр батареялар қойнар деп зарлана, температураны кем көйләргә тиеш, Гүзәл Шихапова ачыклады. Бақшаға барырға талоннар біткен, тошламалы категориялы шәһәрдәшләр билетларны қойшан алыр. Республика құрайшылары шолыға жиылды. Шәһәрдә 7-ші тапыр мұңлы құрай бегісі узды. Фотерларда тузып болмаслық қызу. Шолы ТВ редакциясының қойнар әлімті телефонына 17:00 йортында ешушілер шулай зорлана. Бөлмелердегі температура 28 градусқа қадар жете. Әр дайым тәрізелеріні ошып тұруға туры келеді шәһәрдәшләр. Әлігі проблеманы нешік шешерге Гүзәл Шихапова шықлады. Яңа шәһәрнең 17:06 йортында күпчелек форточкалар һәм тәрәзәләр ачык. Урамда җылыты, батареялар ничек кайнар булса, һаман да шул килеш. Форточкалар ачык, эссе, батарея греет. Нишләптер бер кайда вообще итмәдек инде. Соңгы көннәрдә мондый зарланулар Яршалы җылылык шелтәрләре оешмасына да еш килә. Белгечләр мөрәҗәгатьләрне идарә итүче оешмаларга юллый. Жители напрямую обращаются в нашу диспетчерскую службу, диспетчеру, и мы также, вот, как вам объясняем, также, что просим обратиться к управляющим компаниям, что в связи с тем-то, жалобы идут напрямую везде. То есть и нам, и им. Но мы во своем порядке, понимаете, мы не можем ограничить конкретный дом из-за жалобы одного жителя. Там нужно, правильно Радио вам сказал, что нужна реакция управляющей компании, это надо работать уже в тепловом пункте. Бүген һәр күп катлы йортның подвалында индивидуаль җылыту пункты бар. Трубаларның температурасы аның эшенә бәйле. Фатирдагы һава температурасы уңайлы булсын өчен системаны көйләргә кирәк. Сегодня город 100% оснащен автоматизированными тепловыми пунктами, и если управляющие компании будут четко регулировать работу этих устройств в жилых помещениях, можно создать абсолютно нормальную, комфортную температуру 22-23 градуса. Тут только надо работать именно регулировщиков. Систему вы знаете, в зависимости от наружной температуры, там клапана потихонечку перекрывает. Бүген оешмалардан җылылыкны сүндерүгә гаризалар кабул ителә башлаган. Трак фондына килгәндә исә җылылыкны башкарма комитет күрсәтмәсе буенча өзәчәкләр. Әлегә аның датасы билгесез. Икенче вариантта бар шәһәрдәшләр гомуми җыелышта карар кабул итеп, идарә итүче оешмадан җылылыкны үзенә сырый ала. Әмма белгечләр ашыкмаска киңәш итә. Җылыны яңадан бирү җиңел түгел. Узган ел май азагына кадәр турбалар җылы иде. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шалдыда юлчылар асфальтны күлдәвеккә сала. Полевай урамында ничек эшләгәннәрен шәһәрдәшебез телефонына төшергән. Ул видео язманы безнең корреспондентларга җибәрде. Автор эшкә мондый караш булгач, асфальт узакка чыдамас дип борчыла. Асфальт в дождик ложат, да? Нормально, да? Пошел асфальт, куда девать? Біз автомобиль юллары предприятиясы директоры Фәрит Саляхов белән элемтәгә кердек. Ул бернинди технология буенча да яңгыр астында эшләргә ярамый дип аңлатты. Стандарт буенча асфальтны һава торышы коры булган очракта гына салалар. Фәрит Саляхов видеоны карап, тикшерү үткәрергә вәгъдә бирде. Бакчаларга талоннары юк. Шул сәбәпле ташламаларга ия булган шәһәрдәшләребез бакча сезонын вакытында ача алмады. Талоннар бирү пунктында 35-55 сумлык билетлар юк. Бу ситуацияның сәбәбе нидә? Безнең сюжетта. Пунктларда чиратлар шәһәрдәшләр тизрәк бакчаларына барырга тели, әмма атна дәвамында күбесен өйләренә талонсыз җибәрергә туры килгән. В ближайшее время будут эти талоны. Просто так получилось, что напечатано одних побольше, но по одной стоимости, а других поменьше. Вот вчера не был там 75, 65 какие у нас. Сегодня они уже есть. Осталось только всего 35, которые цена, и 55. Завтра, послезавтра эти талоны тоже будут. Талоннар җитмәгән бакчачыларына аерым чиратка язалар, билетлар барлыкка килү белән аларны шалтыратып чакырачаклар. Талоннар 15 майга кадәр бирелә. Бер кешегә айына 6 билет, сезонга 30 эләгә. Бакчачыларны йөртү өчен шәһәр бюджетыннан 15 миллион сум акча бүленгән. Все нормально, хорошо. Все устраивает. Утром 2 рейса, и после обеда 2 рейса. Мест хватает автобус? Ну, по выходным бывает, конечно, много, но так нормально. Автобуслар 1 октябрьгә кадәр хәрәкәт итәчәк. Транспорт расписаниесе бәяләр тукталышларда эленеп тора. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
Бегиш аэропорты жейгі үшіш сезонын ашты. Сочи, Анапа, Симферопольға билетлар сатыла башлады. Халықара юнәлішлерге Түркия, Даламан, Анталия шәһәрләре аэропортларына һәм Тунис, Монастир курортларына сату старт алды. Толырақ мәгълүмат аэропорт сайтында орнаштырылған. Җиңү көненә багышлап шәһәрдәшләр өчен зур бәйрәм күрсәтеләчәк. Хойманов исемендәге кадет мәктәбе укучылары да Ватан ана һәйкәле янында тантаналы каравыл алмашынуына әзерләнә. Оештыручылар әйтүенчә, бу онытмаслык тамаша булачак. Биредә 100-гә якын кеше катнашачак. Быел чик гаскәрләренә янгын сүндерүчеләр һәм десантчылар да кушылачак. Беренче каравыл 7 майда мәңгелек ут янында көндезге сәгать 12-дән торачак. Мы сейчас тренируемся, репетируем. Видно, что дети очень сосредоточены, очень подходят к этому торжественно, очень осознанно, ответственно. Поэтому думаю, что мы вам покажем всю красоту. Энергетик мәдәният сарайында танылган композитор Инбер Шәфиқовка багышланган республика күләм моңлы курай бәйгесе узды. Әлеге бәйге шәһәребездә 7-нче тапкыр үтте. Инбер Шәфиқов укытучы, музыкант, Чаллыда иң беренче курай ансамбле оештырган кеше. Курай моңнарын безнең иҗат төркемебез тыңлап кайтты. Әйдәгез, кызлар! Энергетик мәдәният сарайында берничә сәгать дәвамында курай моңнары яңгырады. Бәйгегә Казан, Түбән Кама, Арча, Сарманнан һәм бүтән шәһәр районнардан талантлы курайчылар җыелган. Бу инструментта түгел, баяннан инде 4-5 яшьтән уйный башладым. Үземне хәтерли башлаган вакыттан бирле гармоннарда, кичкенә гармоннарда уйный башлап. Вот, шулай анасын тора-бара баяннарда, курайларда бүтән музыка уен коралларын өйрәндем инде уйнарга. Илһам Шакиров туган Яңа Бүләк авылыннан килгән нәни курайчылар әлеге бәйгедә беренче тапкыр катнаша. Курайда уйный башлауларына да 1 ел гына. Менә һәр 4 ки беләләр. Хәзер менә 4-нче тапкыр чыгыш ясыйлар, Казанда чыгыш ясалар. Менә шулай дип әкрен генә үсәрләр дип уйлыйбыз инде. Моңлы курай бәйгенең оештыручысы Инбер Шәфиқовның укучысы Рөстәм Фаттахов. Чаллыда ул берничә курайчылар коллективын җитәкли. Бу чарада 50-ләп сольник катнашучылар бар, 20-ләп ансамбльләр килде, тагын дуэтлар, триолар катнаша. Бәйгедә яшь музыкантлар гына түгел, тәҗрибәле курайчылар да катнашты. Иң нәниләренә 8 яшь, олысына 65. Музыка кешеләрне берләштерә ди оештыручылар. Мәрьям Файрушна, Ленар Султанов, яңалыклар. Алабуга музей тыюлыгында яңа этнографик күргәзмә ачылды. Ул Тува халкының тормыш көнкүрешенә багышлана. Биредә Тува Республикасы Милли музее фондларыннан 300-дән артык экспонат куелган. Хәтта шуны юртада күрергә була. Скиф курганнарында табылган алтын әйберләр, республика ел язмасыннан иске фотографиялар һәм тагын күп кенә тарихи предметлар зур кызыксыну уята. Үзенчәлекле күргәзмә хакында тулырак хәбәрчебез Рима Әхмәтова. Бу фотографияларда республиканың тарихы чагыла. Бөек Ватан сугышы елларында Тувадан нибары 96 мең кеше яшәгән. Һәм алар фронтка 66 миллион сум акча җыеп тапшырганнар. Тарихи фотолар Тува Милли музей фондларыннан. Творческий проект генерала армии, министра обороны Российской Федерации, нашего великого земляка Сергей Кужгетович Шойгу. Шын көтүче юртасы күргәзмәнең төп экспонатларының берсе. Аның эчендәге барлык җиһазлар табигый материаллардан, киез, агач, тире, металл. Күргәзмәдә Тува һөнәрчеләренең эшләре белән дә танышырга була. Мисал өчен таштан кисеп ясалган шахмат һәм башкалар. Җирле халык моның өчен элек-электән агаль-металлит дигән ташны кулланган. Бу алтын эшләмәләр исә безнең эрага кадәр 7-нче гасырга карый. Аларны борынгы курганнардан тапканнар. Тува Республикасының этнографик күргәзмәсе июнь ахырына кадәр эшләячәк. Ул Алабуга музей тыюлыгының күргәзмәләр залында Казан урамы 24-нче йортта урнашкан. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгыз күңелле үтсен. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица».
яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.